Мөселманнар Аллаһ Тәгалә безгә изге Коръән аша иңдергән һәр әмерне җиренә җиткереп үтәргә тырышкан. Һәм белем алырга кушылган аятләргә дә шундый ук дулкынлану, итагать белән караганнар. Бу мөнәсәбәт аларны математика, астрономия, биология, медицина һәм башка фәннәрдә яңа биеклекләргә вә казанышларга этәрә торган төп көч булган. Шунлыктан ислам мәдәнияте дөнья тарихына дахи галимнәр бүләк иткән. Әлеге галимнәрнең берсе Әл-Кинди була. Ул үз фикеренең кабатланмас тирәнлеге белән гаҗәпләндергән. 801 елда туган Әл-Киндигә 72 ел яшәргә насыйп була. Шул вакыт эчендә ул бәя биреп бетергесез хезмәтләр язып калдыра. Аның тулы исеме була яңгырый. Әбу Йосеф Якуб бине Исхак Әл-Кинди. Европа чыганакларында ул Аль-Киндус буларак телгә алына. Әл-Мә'мун хәлифә идарә иткән вакытта Әл-Кинди фән һәм мәдәният үзәге булган Габбасиләр хәлифәлеге башкаласы Багдадка килә. Урта гасырның 10 биек фәлсәфәчеләр рәтендә танылган Әл-Кинди фәлсәфәдән тыш физика, математика, астрономия, геология, география белән мавыккан. Ул беренче мөселман фәлсәфәчесе була. Әл-Кинди фәлсәфә юлы булып дәлил тора. Дәлил материяның шәкелен бирә торган хакыйкатьне аңлау өчен кирәк. Фәлсәфәнең максаты Аллаһ Тәгаләне танып белү. Фәлсәфәнең беренче баскычы уйлану, фикер йөртү дип саный. Галим булай дип яза: Аллаһ Тәгалә бер һәм мәңгелек. Мәңгелекнең субстраты да, ягъни урыны, атрибуты да, гамәлдәге башлангычы да юк. Һәм аның нинди дә булса бурычы да юк. Әл-Кинди акылга зур игътибар биргән. Исламда рациональ фәлсәфи агымга нигез салучы булган. Аның фикеренчә, җисемнәр һәм аларның хәрәкәтләре үзгәрүчән, ә вакыты, урыны һәм тизлеге чагыштырмача. Бер-берсе белән үзара билгеле бер чагыштырмача бәйләнештәге башка нәрсәләр кебек үк. Әлеге хәлне, процессны күзәтүчегә нисбәтле. Ул моны өскә күтәрелүче һәм аска төшеп баручы кеше мисалында аңлата. Альберт Эйнштейн гасырлар узгач моңа мисал буларак хәрәкәт итә торган вагоннарны ала. Бу хакта ул 1905 елда чагыштырмалылык теориясендә яза. Әл-Кинди исә моның турында 9 гасыр урталарында ук әйткән була. Киндинең иң мөһим хезмәтләреннән ул яктылыкны чагылдыру һәм галәмнең түгәрәклеге өлкәсендәге тикшеренүләр. Аны космос геометриясе кызыксындыра. Ул аның түгәрәк формаларга ия булуына ышана һәм галәм шиксез була алмый дип саный. Әл-Кинди шулай ук медицина, бигрәк тә фармацевтика белән мавыга. Үзенең хезмәтләрендә хуш исле дарулар һәм косметик чаралар турында тәфсилләп яза. Геометрик чишелешләр мантыгыннан файдаланып, дарулар әзерләгәндә кулланыла торган матдәләрнең пропорцияларын исәпләп чыгара. Әл-Кинди беренче галим психофизиолог була. Ул даруларның пропорцияләре һәм мигдары кеше авыруына бәйле булырга тиешлегенә ышана. Моны исәпкә алганда, даруларның теге яки бу организмга тискәре йогынтысыннан котылырга ярдәм итәчәк ди. Даруларның йогынтысын аңларга тырышып, ул тикшеренүләр үткәрә. Ахыр чиктә билгеле бер методика ача. Алга табаның методикасы 19 гасыр урталарында алман галимнәре Вейбер һәм Фешнер тарафыннан файдаланыла. Әл-Кинди урта гасырларның күренекле галиме булганга һәм фән үсешенә тәэсир итә алганга, итальян фәлсәфәчесе Джордано Бруно аны 12 биек кешенең берсе дип атый. 72 ел яшәп, Әл-Кинди үзеннән соң төрле өлкәләргә караган һәм Әл-Фараби, Ибн Сина кебек галимнәрне үстергән 270-тән артык хезмәт язып калдыра. Киләсе сериядә мөселман цивилизациясе дөньяга бүләк иткән тагын бер дахи галим турында сөйләрбез. Гомәр ибн Рүстә. Аның географик карталары һәм тикшеренүләре дәүләт өчен никадәр зур әһәмияткә ия булуын күрсәтербез. Гомәр ибн Рүстәнең тарихын ислам мәдәниятенең алтын гасыры тапшыруларыннан карагыз.